Татарстан Республикасының Свердлов өлкәсендәге даими вәкиллеге Казан, Пермь һәм Төмәннән килгән кунакларны зур әзерлек белән каршы алды. Агафуровларның йорт күренешләре белән таныштырдылар. Аның 150 елдан артык тарихы бар. Урал татарларының үткәне бүгенгесе дә көн үзәгендә иде. Кайнар чәй белән дә сыйладылар. Татарстан Республикасының Свердлов өлкәсендәге даими вәкиле Хәйдәр Гыйльфанов белән аралаштылар. Мин үзем монда беренче тапкыр ишеткәнем бар иде. Күп тапкырлар Екатеринбург татарлары турында. Аларның активлыгы турында да белә идек. Һәм танышларыбызда бергел аралашып тора торган архитектура белгечләре, шаралар оештыручылар һәм инде безгә аларны күреп танышырга бик кызык булды. Ну, вот сюда мы приехали, как чтобы укрепить контакты, то есть мы общаемся друг с другом, постоянно ездим. На следующей неделе к нам приезжают сами челябинские из Свердловской области. Кунаклар даими вәкиллектә булганнан соң автобус тәрәзәсеннән генә булса да Екатеринбург белән дә танышырга өлгерделәр. Екатеринбург Россиядә зурлыгы буенча 4-нче урындагы шәһәр. 2015 елда биредә Борис Ельцинга багышланган Россия тарихындагы беренче президент үзәге ачылды. Урал федераль округы татар яшьләре форумының программасына Рәдиф Кашапов һәм Ильяс Гафаровның Европа татарларына багышланган Туган як дигән документаль фильмын карауда кертелгән иде. Шулай ук Алтын Урда татар ханлыклары һәм Урал татарлары тарихына багышланган лекция да оештырылды. Я надеюсь, что они возьмут это знамя и понесут с уверенностью, глядя в будущее, за спиной которой будет огромное наше татарское наследие. Бүген татар дөньясында яшьләр белән эшләүнең яңа форматлары турында күп сөйлиләр. Моңа зур игътибарны бөтен дөнья татар яшьләр форумы да бирә. Мисал өчен, күптән түгел Идел буе яшьләр оешмалары арасында шаяннар һәм тапкырлар уеннары узды. Сейчас трудно подхватить тенденцию как бы развития татарской молодежи, и, наверное, будет интересно подключить комедийных актерский состав, шуточные какие-то таланты людей, чтобы зацепить молодежь для изучения языка. Гомумән, бөтен дөнья татар яшьләре форумының бүген эш алымнары төрле. Шулай ук безнең Ачык университет проекты эшләп килә, ул татар телендә өстәмә белем бирү курслары, аның төрле юнәлеше бар. Вообще білімі де, заманча мәдәният, менеджмент, балалар тәрбиесі, татар тілендә яңа заманча сулар. Һәм шуннан да бүген мине хәзер әле ишеткән кешеләргә универ.татар сайтына кереп, әлеге юнәлешләр белән танышып чыгып, үз квалификацияларын күтәрергә өндәр идем. Урал федераль округы татар яшьләренең очрашуы Пермь, Төмән һәм Екатеринбург КВН командаларының чыгышлары белән тәмамланды. Нәтиҗәдә Свердлов өлкәсе командасы беренче урынга лаек дип табылды. Алар быел Казанда август айында Бөтендөнья татар яшьләре форумы вакытында узачак уенда катнашу хокукын алды. Гөлия Садыйкова, Әлфия Габдышева, Татарлар, Екатеринбург.